Barıгызга сәлам. Марсель булам мен, һәм бу Сыйфат исемле тапшыруның пилот выпуска. Бу тапшыруда без сезнең белән татар YouTube комьюнитиның кызыклы булган хәбәрләрен ачыклыйбыз. Сыйфат беренче чыгарылыш башладык. Там татары. Татарский блогинг оякка баса аламы? Илнар Сейфи үзенең кызын беренче тапкыр интернетка керткән. Сказать, что он меня удивил, значит ничего не сказать. Булат Браво һәм аның сарыклары. Вот, ясадым. Барыгыз. Татарча ваеннар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хыдаем. Амин. Татарлар YouTube'да үзенең контент белән күпме акча эшли. Әлеге YouTube'да татарларга акча эшләүдә түгел, урысча YouTube'ка хотя бы якынлашырга тырышырга кирәк. Хотя пофиг минем передача бит. Вечер, дорогие подписчики нашего паблика. Сегодня мы разыграем Диан, в прямом эфире. Посмотри, пожалуйста, сейчас начнется. 3 подарка, как и обещали, среди репостнувших наш пост. Заставка. Урысча әйткәндә вопросов нет. Видео көтелгәнчә ике кыздан башлана. Хотя Диананың аягы буенча гына определять итсәк, можно усомниться. Кастрюль алдым, анары йомырка пешереп алырбыз. Сөлге төшеп китмәгәч, күп кеше видеоны ябып та куйгандыр. С переигровкой. Актриса булдырды, конечно. Офигеть, я выиграла камеру. Сектор-приз на барабане. Офигеть, я выиграла камеру. А сез күрдегезме мондагы профессиональ продакт плейсментны? Точно. Давайте на бал встретимся возле часов. Офигеть, я выиграла камеру. Дальше кызлар җиңгән камера артыннан баралар, күгәрченнәргә бәйләнәләр, егетнең күгәрченен төшерәләр. Наше местога реклама ясыйлар. Ике реклама бер тапшыруда. Бу видео блогингка якынлаша гына бара. Ләкин сыйфаты артыр дип ышанабыз. Сыйфаты. Минем передача сыйфаты. Булат Браво безнең яраткан җырчыларның вокалын сарыклар белән чалыштыра. Булат. Давай, мама, не расстраивай инде улам. Ә калганына Булатка бары тик уңышлар телим. Молодец, Булат. Татарча вайн. Татарча скетч. Нәрсә эшләп килдегез, егетләр? Вот именно. Без студентлар. Фатир синема истәргә килдек. Яра, егетләр. Уңышлар сезгә. Исеңездәге күршегез Зөфәровый футбол. Ярар хоть Кефир командасын актерын чакырганнар. Уңышлар сезгә. Исеңездәге күршегез Зөфәровый футбол. Зөфәр обыегыз. Славяна. Я ее знаю. Вот здесь у нас спальня. Один из вас может просто полагаться. Ребята, вы мне в итоге понравились. Подписываем договор. Всю себя тоже. Әйе, шәк кенә җитмәй. Тимаев, Түбәтәй. Образ готов. Имя Евген. Ну вы знаете, эти русские. Матрешка, балалайка. Хей! Вайннарны, скетчларны мин гомумән яратып бетәмен. Ләкин бу минем личное мнение. Ә егетләргә мин телим. Уңышлар сезгә. Исеңездәге күршегез Зөфәровый футбол. Иптәшләр, бу тапшырны яздырганда егетләрнең икенче чыгарылышы чыкты. Вот онсы мине точно үземнән чыгарды. Әгәр Сыйфат 50 лайк җыйса, без бу вайнны
Yondırashaq biz, olay yoramay.